Xeyirli ertə barşağızğa da. Nişik xeyirler. Xeyirler yaxşı. Buna eligine özünün şirin yangıradı, bir dikkat bilen tınladın, birinci işitken şekilde. Sen her vakit uz şirlarını sulaytırıp, tağın şekilde beyelep tınlaysın mı? Әлбәттә инде үзеңнең җырыңны тыңлаганда һәрвакыт теге критик ягыннан тыңлыйсың. Бу җирен бүтәнчәләй яшәргә кирәк булган дип. Бу җирен бүтәнчәләй җырларга кирәк булган дип. Әлбәттә хәзер дә тыңлаганда шулайрак. Демәк, ерак юлга чыкканда сиңа үзеңнең җырларыңны тыңламаска инде. Барып җиткәнче син үзгәртеп бетерәсең. Бер җырны 2 сәгать буе тыңлап карасың. Нигел хаман тәнкыйть кенәме ни? Карап, о, менә бу җир шәп булган дигән вакытлар булмыймы ни? Таңсы да бар инде. Горурланып та куясың кайда. Ай, булдырам инде үзен афәрин инде димме? Хәзер безнең радио тыңлаучыларыбызда шундый сорау тугандыр. Кем соң әле ул Искәндәр Валиев? Кем ул Искәндәр Валиев? Таныштыра әле үзең белән. Мин тумышым белән Балык пистәсеннән 8 яшьтән Кайсы авылыннан? Балык пистәсенең үзендә тудым, аннары күп еллар буе әти-әниләр белән Шумбут авылында тордым. Аннан соң инде күчеп киттек Түбән Кама шәһәренә. 18 елдан Казанда тормыш башкарам, Казанда торам. Үзем турында сөйләгәндә мин инде бәләкәй чактан җырлап үстем. Кем җырлый гаиләдә? Гаиләдә минем ике яктан да бабай һәм әби җырлый иде. Булай әти-әнинең бик теге талантлары юк иде, ул яктан белмим, миңа каян килгәндер, шулар әби Алар бабайлардан килгәндер. сиңа дип саклап тотканнар. Теге транзит булган. Транзиттан гына күчергәннәр. Һәм инде 20 яшьләрдә мин сольный концертларда куеп маташкан идем, әмма ләкин менә мин һаман да аңлап бетерә алмыйм, нишләп мин бу иҗат юлын ташладым. Тормышта инде үз урынны тапканнан соң теге елдан башлап яңадан иҗат юлына аяк бастым. Үз-үземә теге сорау бирдем дә, картайгач Искәндәр сине әрләячәк, сине аңламаячак, үз хыялыңны алдадың дип. Шуңа күрә яңадан теге елдан инде башлап иҗат юлына яңадан аяк салдым. Искәндәр, ни өчен ташлагансыңдыр бу елны белмим, тик кире кайтуыңның сәбәбен тәгаен беләм. Чөнки иҗат ул шир, берләккән икән барыбер ушул елга кире кайтасың. Теге ремиссиясе булып ала да. Яңадан бәреп куя. Барлык радио тыңлаучыларны да шаккаттырган бер җыр булды. Ул Алия Карачурина белән башкарган "Янсам янармын" дигән. Каян туды бу дуэт, Искәндәр? Юк, мин булай диярем. Ничек җыап иттең син? Нәрсә булды бу? Берсен генә әйткәндә, Instagram битендә мин Россиядә тыелган. Социаль челтәр икән әйтеп үтик. Монда автоматически пикет итмиләр. Хәзер тимәсен тапсам. Шунда тәкъдим ясадым да, әлбәттә инде миңа җавап килде. Аннан мин риза дип. Аннан соң инде без Аллау, тәкъдим ясаган икенчесе риза дигән. Ришат Фатуллин кая карады икән монда? инде аңа мөһимрәк тәкъдим ясадылар. Аннары соң инде Ришат